Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Яңа табадан түштілер. Рухият программасы 28-ші тапқыр яңа басмалар тәқдир етті. Бұл екі китапта біздің бұрынғы музыка құралдарының кіргізуіне бағышланған. Бұл китаплардың іштәліклері өте қызық. Қанун мәселелеріне бір қараш. Бүгілмәді хүкімдарлар алмаш әзірлей. Негізде балалар судья хөнәре турында сұраулар бирә. Білімні қайдан алырға икәне турында қызықсына. Җинаят һәм процессуаль кодекс мәддәләре белән қызықсыналар. Сұраулары шундый күп. Игілік қылда суға сал, халық білмәсә, балық білер. Дети с безграничными возможностями, они настоящие творцы, они умеют и петь, и они умеют хорошо очень танцевать, они, благодаря нашим педагогам, наставникам, тьюторам, они умеют делать, создавать настоящие шедевры. Елда Татарстанда балалар үшін түлеулер көтерілешек. Яңалықлар негізінде еш ярымға қадар бала қарау бойынша пособие арташақ. Ғинварда минималь көлемі 9227 сум, февральдан 9900 сум тәшкил етешек. Максималь түлеу ойына 68996 сумға жетешек. Мұнан тыш қызмет үшін түлеуінің минималь көлемін арттыру еклілік һәм бала табу бойынша пособиелер көлеміне йығынты ясайшақ. 140 күнлік ял үшін минималь сумма 103285 сум тәшкил етешек. Шулай бала туғанда бір тапқыр беріле тұрған түлеу де өзгерешек. Ғинварда ол 24604 сум, февральда 26400 сумға қадар арташақ. Яңарту вақытлы қызмет узушы хәрби қызметкерлердің балалары үшін ойлық пособиеге де қағылашақ. Ғинварда түлеу көлемі 16698 сум болса, февральдан 17917 сум болашақ. Оз кірімлі ғойлелер үшін де түлеулеріні арттыру қаралған. 17 ешке қадарғы балалар үшін ойлық пособие 8600 сум, 3 ешке қадарғы балалар үшін 17201 сум тәшкил етешек. Әлік өзгерішлер 2025 ел башынан өз күшіне кірешек. Татарстанда узган ауыл хуҗалыгы ярминкәләрендә 642 миллион сум шамалык товар урнаштырылган. Бу хакта республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы матбугат хезмәтендә сөйләделәр. 8 атна эчендә Татарстан халкы авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә 5000 тоннадан күбрәк яшелчә, аерым алганда 3,2 тонна бәрәңге, 135,7 тонна сөт, 376,7 тонна шикәр, 1,5 тавык йомыркасы һәм 624,3 тонна ит сатып алган. Ярминкәләр узган көннәрдә продукция алып килү өчен 7000 ярымнан артык берәмлек транспорт кулланылган. Ярминкәләр һәр атнаның шимбәсендә Казан, Кама аланы, Шаллы, Түбән Кама һәм Яшел Үзән шәһәрләрендә әле дә уза. Әлмәттә дә көзге ярминкәләр башлыча октябрьдә дәвам итте. Халык мәйданчыкларында Татарстан районнарыннан агрохолдинглар, җирле фермерлар алып килгән продукция сатып алырга була. Министрлыкта искәртүләренчә, авыл хуҗалыгы ярминкәләре ире шәһәрләрдә 29 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Авыл хуҗалыгына кагылышлы башка яңалыкларны Рәдифә Нугманова дәвам итә. Татарстанда агымдагы елның 9 аенда авыл хуҗалыгы оешмаларының терлекчелек продукциясе сатудан кергән акчасы узган ел белән чагыштырганда 19%-ка артып 89,8 миллиард сум тәшкил иткән. Бу хакта вице-премьер, республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров республика хөкүмәтендә узган традицион киңәшмәсендә белдерде. Тулайым алганда республиканың авыл хуҗалыгы берләшмәләре ел башыннан бирле авыл хуҗалыгы продукциясе сатудан 126,9 миллиард сум керем алган. Бу 2023 ел белән чагыштырганда 17%-ка артыграк. Сөт саву авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренә 42 миллиард сумнан артык терлек һәм кош ите сату, 38,1 миллиард йомырка сату, 8,4 миллиард сум керем китергән. Нәтиҗәдә 9 ай эчендә Татарстанда 1 331 000 тонна сөт саву алынган. Бу 2023 елга күрсәткечләргә караганда 6% тәшкил итә. 8 000 тонна терлек һәм кош үстерелгән, 984 миллион дәнә йомырка җитештерелгән. Әлбәттә, терлекчелек продуктларын алыр өчен терлек саны да артырга тиеш. Әлмәт районында бу яктан әлегә алга китеш сизелмәде. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Фәнис Шәрәфиев. Поголовье
более 5000 голов, к сожалению, поголовье. Районда мөгізлі әрі тірлік саны 5000-нан артық қызғанышқа қаршы соңғы елларда кемеуге бара. Бұл предприятияларның шәхси хужалыклара күші белән дә бәйле. Ничек кенә булмасын, әле тірлікшілік белән шөгыльләнүче кайбер эре хужалыкларның тырышлыгы бәрабәренә бу өлкә бөтенләй буш түгел. Бу Токарликов исемдәге җәмгыять шулай күчүчәт хужалыгы. Токарликовлылар шулай да әле савым сыерлары санын арттырырга торалар. Они держат поголовье на одном уровне. Есть, так скажем, позитив на том, что Токарликова будет увеличение и дойного стада. Сөз оңайынан Россияда кошчылык продукциясы җитештерүче зур фабрикалар шәхси ярдәмче һәм фермер хуҗалыкларын шулай шәхси эшкуарларны азык буларак куллана торган кош-кортны яңа таләпләр буенча үрчетергә мәҗбүр итәргә телиләр. Элегрәк ике тип, ябык типтагы кошчылык фабрикалары шулай фермерлар һәм гражданнар өчен аерым кагыйдәләр гамәлдә булса, яңа проектта исә завод хуҗаларын 3 категориягә бүлгәннәр. Күп дигәндә 50 баш асраучы кеше хуҗалыклар, 51 баш кадәр кош асраучы эре хуҗалыклар һәм 1000 баштан артык санга исәпләнгән предприятияләр. Аларның һәр кайсына карата үз таләпләрен билгеләргә тәкъдим итәләр. Мисал өчен, кеше һәм зур хуҗалыкларга кырый хайваннар кермәсен өчен койма тотарга, үз территорияләрендәге агачларны кисәргә, сулыкларны күмәргә, шулай кырый һәм синантроп бу күгәрчен, чепчек, карлыгач, ишек кошларны куркыта торган җайланмалар урнаштырырга кирәк булачак. Шулай ук асырга рөхсәт ителгән кош-кортның саны күрше участокка кадәр аларның озынлыгына бәйле булачак. Әйтик, 5 метр булганда бары тик 50 кош, 100 метр булса 1000 кош үрчетергә рөхсәт итәчәкләр. Моннан тыш, зур хуҗалыкларга керә торган урында дезинфекцияле торган эремәләр һәм транспорт чараларын эшкәртү өчен мәйданчыклар белән җиһазларга тиешләр. Тагын да зурак җитештерүчеләрне кош-кортны карантинга ябу һәм дәвалау, дезинфекциялау чаралары һәм дарулар саклау, азык һәм аска җәелә торган материал өчен аерым каралтылар төзергә мәҗбүр итәчәкләр. Радифа Нагманова, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 4 декабрда Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Татнефть хәйрия фонды Рухият программасы кысаларында чыгарылган 7 басманы укучыларга тәкъдим иттеләр. Менә инде 28нче ел рәттән нефтчеләр күренекле һәм яшь авторларның иҗатын китап итеп киң җәмәгатьчелеккә тарату юлы белән Татарстан халыклары мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә үз өлешләрен кертә. Яңа әдәби әсәрләрнең чираттагы презентациясендә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Сүз Алса Әхмәтҗановага. Китапларны тәкъдим итү традицион рәвештә автограф сессиядан башланды. Бу уникаль очрак. Монда кунаклар автор белән танышып, бүләккә китаплар да ала алалар. Быелгы яңалыклар халык музыка сәнгате буенча 2 китапның дөнья күрүе. Звенья древняя думбра, напевы тюркских народов Поволжья һәм Курай татарской культуре. Статьи и исследования Мусина. Китаплары автора музыка белгече, этнограф, фольклорчы, композитор, сәнгать белеме кандидаты якташыбыз Геннадий Макаров. Бу 2 китапта безнең борынгы музыка коралларының тергезүенә багышланган. Бу китапларның эчтәлекләре үтә кызык. Менә мәсәлән, татар мәдәниятендә Курайлар дигән китапта моңа кадәрле бер кайда басылып чыкмаган материаллар шунда кертелде. Казаннан килгән кунак яшь автор Олина Хабибуллинның Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән дөнья күргән беренче китабы «Чәчләрендә шумырт исе» исемле. Автор әйтүенчә, китапта аның студент тормышы тасвирлана. Мин әлбәттә яшьләр турында язарга булдым. Китапның күп өлешен алып торган повесть нәкъ менә студент тормышы турында, яшьләр турында һәм яшьләрнең борчыган проблемалар турында. Татнефть хәйрия фондына бик зур рәхмәт, чөнки мин үземнең никадәр бәхетле булуымны мөгаен менә монда килгәч кенә аңлаганмындыр. Дуслар, кунаклар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, безгә сезнең ярдәмегез кирәк. Менә шушындый ритм тотарга кирәк. 28 ел дәвамында үз эшен алып барган Татнефть хәйрия фондының нәшрият эшчәнлегенең төп бурычлары булып мәдәни мирасын саклау, татар телен һәм милли мәдәниятен, Татарстан язучылары һәм шагыйрьләренең иҗатын популярлаштыру тора. Я считаю, что без культуры невозможно. Минемчә, мәдәниятсез тотырлык үсеш мөмкин түгел. Шуңа күрә Татнефть компаниясе әдәбият ярдәме аша милли традицияләрне, дөрес кыйммәтләрне саклауны безнең махсус мәдәни фондка инвестицияле һәм әлбәттә тормыш энергиясе белән уртаклаша. Национальных традиций, правильных ценностей и, конечно же, делится энергией жизни. Кичә барышында Татнефть хәйрия фондының Рухият нәшрият эшчәнлегендә ярдәм итү программасы җитәкчесе Флора Шәйхетдинованы күп еллык нәтиҗәле хезмәте һәм мәдәниятне үстерүгә керткән зур өлеше өчен Татарстан Республикасы рәисенең рәхмәт хаты белән бүләкләделәр.
Яңа китапларны тәкъдир итү традицион рәвештә авторлар, мөхәррирләр, рәссам бизәүчеләр, Республика Язучылар берлеге әгъзалары, Татарстан нефть төбәге студентлары һәм иҗади интеллигенция вәкилләре катнашында уза. Тамашачылар Әлмәт драма театры актерларының иҗат тамашасы барышында нәшер ителгән һәр китап белән таныша алды. Күпкәләшүләр булса да, чәч йортып сугышмады. Дәрестән соң нинди генә ярышта узышмады. Зоопаркта үзебездә авыл тулы мал, кышкы, кем атта, кем җәяүләп көтүгә һәрбер ел. Щегельский машинаны ул чакта кемнәр белгән? Кәҗә матаенда йөрде, яшьтәш малайлар. Татнефть хәйрия фондының рухият программасы нәшер ителгән китаплар бөтен татар тарихын, мәдәниятен, әдәбиятын үз эченә ала. Монда жанрлар төрлелеге бар. Араларында аерылып торганы Әлмәт драма театрының 80 еллыгына багышланган шәһәрдәге театр китап альбомы. Егет кенә дә әҗер җырламас, йөрәгендә утлар янмаса. Бу китап чыкканнан бирле шул хәтле шатлыклар, шул хәтле эмоцияларым көчле, бу безнең хыял иде. Эштәлеге дисезме, без аны театр шәһәрнең җаны дип атадык, юкка гына түгел. Без бит инде үзегез беләсез, бердән-бер театр дип әйтергә мөмкин. 80 еллык тарихы булган театр, шәһәрнең тарихи үзәге, географик үзәге һәм әлбәттә рухи үзәге бит ул. 28 ел эчендә Татнефть хәйрия фонды татар, рус, чуаш һәм инглиз телләрендә 200-дән артык китап чыгарды. Традицион рәвештә фонд тарафыннан басырылган китаплар китапханәләргә, уку йортларына, музейларга бүләк ителә. Алса Ахмаджанова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Икенче дөньяларда мин кунак булып йөргәнне сагынам. Бөгелмә шәһәр судында мәктәпләр һәм район судларының үзара хезмәттәшлеге буенча правосудие от А до Я проектын гамәлгә ашыру кысаларында укучылар белән очрашулар уза. Чарада катнашучы укучылар судларның ничек эшләве, хөкем чыгару эшләренең нечкәлекләре белән таныша. Тулырак Айгөл Шәрәфиевда. 5-нче мәктәп укучысы Максим Чечичев үзенең булачак һөнәрен инде сайлап куйган. Егет хөкемдар булырга хыяллана. Халыкара хукук институтына укырга кергә тели. Шуңа күрә Бөгелмә шәһәр судына экскурсияга шатланып килгән. Булган сорауларыма барлык җавапларын да алырмын дип өметләнәм ди ул. Решил я еще стать Юрист булырга болачактан ук хыялланам. 5-нче сыйныфта укыганда шундый карарга килдем. Җәмгыять белемен өйрәнә башлагач. Миңа бу тема бик ошады. Аннары кинода прокурор, адвокат, судьяларның ничек эшләвен күрдем. Шуңа күрә тормышымны шушы һөнәр белән бәйләргә булдым. Җәмгыятьтә хукук бузу һәм яшүсмер бу очрашуның төп темасы. Татарстан Республикасы Бөгелмә шәһәр суды судьясы Илмира Хисматуллина 5-нче мәктәп укучыларына мөһим проблема яшүсмерләр кылган хукук бузулар һәм аларның нәтиҗәләре турында сөйли. Хөкем практикасыннан мисаллар китерә. Балалар судьяга үзләрен кызыксындырган сорауларны да бирә алды. В основном, наверное, интересует профессия. Нигездә балалар судья һөнәре турында сораулар бирә. Белемне кайдан алырга икәне турында кызыксына. Җинаять һәм процессуаль кодекс маддәләре белән кызыксыналар. Сораулары шундый күп. Яшүсмерләрнең хукукый аңын тәрбияләү бүгенге көндә актуаль, чөнки күпләр үзләренең хукукка каршы гамәлләре җаваплылыкка тартылачаклары турында мәгълүматларны белми. Мондый аралашу балалар өчен гыйбрәтле. Хакимдар белән очрашудан соң укучыларга суд бинасы буйлап экскурсия оештырылды. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 1 декабрьдән 10-сына кадәр бөтен илдә инвалидлар декадасы. Ул 3 декабрьдә билгеләп үтелә торган халыкара инвалидлар көне кысаларында уза. Шул уңайдан сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен мәктәп-интернатта игелек фестивале оештырдылар. Бу очрашу күркәм традициягә әйләнгән. Аны Әлмәт хатын-кызлар советы вәкилләре, 21-нче мәктәп коллективы һәм барлык изге эштә катнашырга теләге булган кешеләр башкара. Бу турыда тулырак Алса Ахмаджанова материалында. С наступающим Новым годом, и я хотела бы обратиться к Дедушке Морозу, чтобы все мечты наших детей, чтобы все мечты наших жителей города, чтобы все мечты наших педагогов сбывались. Игелек фестивале балалар өчен дә оештыручыларның үзләре өчен дә зур вакыйга. Балалар өчен остаханәләр бер юлы 3 урында бара. Беренчесе гипс эшләмәләрен бизәү, фигуралар буяп, бала үзенең танып белү сәләтен үстерә, кабул итү, хәтер, игътибарын ныгыта. Гипстан ясалган фигуралар балага фантазия һәм төсләр аерырга да өйрәтә. Даниэль Гатаулин шушы интернат мәктәбендә тәрбияләнүче бала. Эшен аены сары төскә буяудан башлады.
нравится, что можно что-то делать своими руками. Миңа үз кулларым белән эшләп була торган бар нәрсәдә ошый. Соңрак өйгә алып кайтырга да була. Без монда укыйбыз, уйныйбыз, дәваланырга йөрибез, репетиция ясыйбыз, биебез, җырлыйбыз. Бездә монда бик күп кызыклы әйберләр бар. Очень много всего интересного. Икенче бүлмәдә агач материалында йыланны фломастерлар ярдәмендә бизәсәләр, өченчесендә олырак балалар өчен өстәханә уза. Монда алар аппликация белән шөгыльләнәләр. Төсле кәгазьдән чыршы ясыйлар. Очрашуның төп оештыручысы Гөлнара Әйюпова билгеләп үткәнчә, хәйрия акциясының төп максаты инвалид балалар тормышын яктыра һәм күңеллерәк итү. 13-й год уже у нас в городе Альметьевске проходит. 13 ел рәттән шәһәребездә игелек фестивале уза. Һәм бу фестивальдә барлык гражданнарыбыз, кайгыртучан кешеләр катнаша. Бу инвалид балалар түгел, ә чиксез мөмкинлекләре булган балалар. Алар өчен иҗатчы, җырлый да, бии дә белә, һәм безнең педагоглар, остазлар ярдәмендә алар өчен шедевр булдырырга сәләтле. Дети с безграничными возможностями, они настоящие творцы, они умеют и петь, и они умеют хорошо очень танцевать. Они, благодаря нашим педагогам, наставникам, тьюторам, они умеют делать, создавать настоящие шедевры. Әлеге очрашуда булган балаларның бәхетле йомаулары фестивальне оештыручыларның барысы өчен дә төп бүләк булды. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Вот видите, уже к нам на токарю придет. Уже обещал. Бүген ирекле ярдәмчеләр волонтерлар көне. Изгелек юлындагы эш меңләгән кешене берләштерә. Безнең районда да андыйлар шактый. Мисал өчен 9 еллык Әлмәттә ирекле ярдәм күрсәтү үзәге эшли башлый. Бүген ул 12 мең кешене берләштерә. Нигездә бу 14-30 яшьлек әлмәтлеләр. Алар 11 юнәлештә эш алып бара. Игелекле Әлмәт исемле штабта берләшкән яшьләр махсус цифрлы платформада да теркәлгән. Волонтерлар булырга теләүчеләргә бу оешмада шатланып каршы алачаклар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.